Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. 33-ші зур гынах ул нәмиме, ягъни безнең татар телендә сүз йөртү дип әйтелә инде. Ике кешенең арасын бозыр өчен, әгәр дә кеше сүз йөртә икән, берсенә килеп әйтә дә, менә синең турында шушы кеше шундый яман сүзләр әйтте дип сөйли дә, һәм тегесенең ачуы чыга, тегесе дә инде аның начарлыкларын, bütün günahların aşıp sala теге кешегә инде, һәм бу кеше инде моны ишетеп алгач инде шул ук теге кешегә кире кайтып әйтә, менә синең турында шул фәлән шундый сүзләр әйтте ди, һәм шушы ике кеше арасында инде бер-берсенә карата дошманлык чыга, ачу чыга, бер-берсенә каршы инде төрле мәкерлекләр кыла башлыйлар инде, һәм теге кеше инде кырыйда кала, ләкин шушы ике кеше инде дошманлаша, дуслыклары бетә инде. Менә бу сүз йөртү нәмиме дип атала инде, сүз йөрткән кеше нәммәм дип атала инде. Менә бу зур гынахлардан булып тора. Чөнки кеше арасын бозырга ярамый, һәм киресенчә әле ярамый гына түгел, ислам дине хәтта ике талашкан диек инде, арасын бозган кардәшләрне дуслаштырырга әмер итә, хәтта инде безнең ялганнарга да рөхсәт ителә. Без аны бер дәресебездә сөйләшкән идек, әгәр дә ике кардәш, ике дус нидер сәбәпләр аркасында инде дуслыкларын югалткан булса, инде дошманлашкан булсалар, безгә аларны дуслаштырырга кирәк. Анда инде менә ул синең турында инде яхшы сүзләр әйтә, яхшы фикердә дип, ул сине мактый, ул сине бик каты хөрмәт итә дип, шундый сүзләр әйтмәсә дә инде, ислам дине шундый искәрмә, исключение бирә, дуслаштырырга бер-берсен, ике калепне инде дус тату яшәтер өчен инде. Ә менә бу кеше инде нәммәм дигән сүз йөртүче кеше киресенчә инде шушы ислам диненең асылын инде капма-каршысын эшли, киресенчә шушы кардәшләрне инде кешеләрне дошманлаштыра, сугыштыра. Шуңа күрә менә мондый сүз йөртүчеләрдән булырга ярамый. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям да әйтте: "Ла ядхулул җанната наммам", ди, сүз йөртүче ди, шушы ике кеше арасын бозучы ди, ул җәннәткә кермәс ди. Әгәр дә кеше шуны сүз йөртүче була икән, һәм ул тәүбә кылмыйча инде үлеп китә икән, Аллаһ сакласын, Аллаһның инде азабына дучар булачак, һәм Пәйгамбәрбез әйтте, җәннәткә дә кермәс ди. Һәм шулай Аллаһ Тәгалә дә Хумаза сүрәсенең 1-нче аятында әйтә: "Вайлул ликулли хумазатин лумазah", ди. Ни үкенеч ди, шушы һәрбер сүз йөртүчегә ди инде. Сүз йөрткән кешегә дә бик каты үкенеч ди, кайгы, хәсрәт ди. Һәм шулай Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган бер хәдисендә әйтә: "Ва марра наби саллаллаһу алейхи ва саллям би قبرين فقال إنهما ليعذبان وما يعذبان في الكبير أما أحدهما فكان يمشي بالنميمة وأما الآخر فكان لا يستتر من البول." ди. Пәйгамбәр саллаллаһу бер вакыт шулай ике кабер арасыннан барганда ди, әйтте ди: "Хакыйкатьтә ди бу ике кеше ди газап чигә ди." Чөнки Аллаһ Тәгалә шулай хәбәр биргән, вахи иңдергән инде, шушы яшерен гыйлемне һәм әйткән, ләкин ди зур нәрсә эчендә түгел ди. Газап кичерәләр ди, кабер газабы белән ди, тилмерәләр ди. Әмма ләкин бик зур әйбер эчендә түгел ди. Әмма ләкин ди булды Аллаһ каршында зур ди. Шушы кешеләрнең шушы эшләгән эшләре бу дөньялыкта булган вакытта инде. Нәрсәләр ди? Беренчесе ди, шушы кеше арасын бозучы кеше ди. Нәмиме кылган булса ди, кеше арасын бузып сүз йөрткән кеше булса ди, аңа инде шушы беренче сәбәп кабер газабы булачак ди. Һәм икенчесе инде без аны алганык, бәүленнән сакланмаган кеше. Инде истинҗа кылмаган кеше, олы яки кеше йомышын үтәгәннән соң инде пакланмаган, чистарынмаган кеше инде. Без бу хәдисне алып киткән идек. Әмма ләкин монда безнең дәлилебез нәрсәдә? Шушы сүз йөрткән кеше инде, кеше арасын бозган кеше, аңа инде кабернең каты газабы булачак инде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям да тагын әйтте, Бухари җыентыгында килә торган хәдисендә: "Ана таҗиду мин ашрар ан-нас за вajhayn, huwa alladhi ya'ti haula bi wajh wa haula bi wajhi." Иң начар кешеләрнең ди берсе ди, ул ди ике йөзле кеше ди. Иң начар кешеләрнең ди кем ди? Берсе ди шул ике йөзле кеше, ягъни мунафик ди. Бер кешегә ди бер төрле йөз белән килә ди,
Кеше арасын бозарга килә бит, ул бер төрле йөз белән аны мактаган була инде, аңа ялагайланган була инде. Һәм инде менә бит ди, син шушы кеше яратып бетерми инде ди, ул сине әйтми ди. Ярарга тырышып инде бер кешене хурлап, тегенең инде үзенә каратасы килә инде. Һәм тегесе дә инде, ул шундый кеше дип инде, аның да гөнаһларын ача башлый, аңа карата инде шушы нәфрәтен белдертә башлый. Бу кешегә шул гына кирәк инде. 200 кешегә ул аны исендә калдыра инде. Һәм инде икенчесенә барып та нәрсә ди, икенче кешегә дә икенче төрле йөз белән килә. Тегесенә дә барып инде аңа яраган булып инде, аны мактаган була, аның каршында ялагайлана, аны яраткан, хөрмәт иткән кеше буларак инде теге кешенең сүзен җиткерә. Менә ул син турында шулай дип сине хурлады, шундый сүз йөртәде инде. Менә 200 кеше арасында ике төрле йөз белән йөргән кеше ди иң начар, шундый кабахат йөзле кеше ди инде. Һәм Аллаһ Тәала безне имин кылсын инде, мондый кешеләрдән инде Аллаһ сакласын, мондый сыйфат белән сыйфатланырга язмасын. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям Муснад Имам Ахмад җыентында килә торган хәсән дәрәҗәсендә хадистә Пәйгамбәрбез әйтте, яхшыларыгыз хакында сезгә ди хәбәр итимме ди. Яхшы кеше ниндиләр була алар ди. Шушындый сыйфатларны үзегездә булдырыр өчен сезгә хәбәр биримме ди. Һәм инде сахабалар әйтте, Аллаһның илчесе безгә инде хәбәр бир, аңлатып китте инде. Алар ди шундый кешеләр ди, аларның күренешләре үк башкаларны Аллаһны зикр итәргә этәрә ди. Шундый кешеләр бар ди, аларны күрү белән ди, алар белән сөйләшү белән ди, күбрәк алар Аллаһ турында ди, ахират көнендә фикерли башлыйлар ди инде, күбрәк изгелек кылырга омтыла башлыйлар ди инде. Менә мондый кешеләр ди, әгәр дә инде бүтән кешеләрне изгелеккә, яхшылыкка этәрә башлый икән, күбрәк Аллаһ турында уйландыра, ахират көнен искә төшерә икән ди, менә мондый кешеләр инде ди, кемнәр ди? Шушы яхшы сыйфатлы ди, иң яхшыларыгыз ди кеше арасында ди инде. Һәм шулай ук явызларыгыз турында да ди хәбәр биримме? Кемнәр алар? Менә явыз әшәке кешеләр ди. Алар ди әләкчелек белән йөрүчеләр, бер-берсен инде яратучыларның арасын бозучылар ди. Менә бу сүз йөртүчеләр ди. Бер-берсен хөрмәт иткән, бер-берсен яраткан кешеләрне инде араларын бозучылар ди инде. Сүз йөртүчеләр ди инде. Һәм инде шулай ук начарлыктан пак кешеләрне ди гайбәт белән пычратырга тырышучылар ди. Менә бу яхшы кеше, аның бер гайбе дә юк, әмма ләкин бу кеше анда көнчелек аркасында инде төрле инде гайбәтләр, төрле сүзләр йөртеп инде бу кешенең намусын бозучы кешеләр ди инде. Менә бер гаипсез кешегә инде аны инде пычратып, кешеләр арасында дәрәҗәсен төшерәсе килә икән, намусын пычратасы килә икән, бу кеше дә шушы иң явыз, начар кешеләрнең берсе ди инде. Һәм менә шушы сыйфатлардан инде безгә инде ерак булырга кирәк һәм имин булырга кирәк. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям менә шушы хадисендә дә безнең сыйфатларыбызны үзгәртергә тәрбияли, шушы яхшы кешеләрдән булырга инде. Менә без шундый кешеләрдән булырга тырышырга тиеш, без кешеләр белән аралашканда да, кешеләр безне күргәндә дә инде күбрәк Аллаһны искә төшерсеннәр һәм инде ахиратны күбрәк уйлансыннар өчен менә шушындый сыйфатларны үзебездә булдырырга кирәк. Бу бик авыр, әмма ләкин без үз өстебездә инде һәр вакыт эшләргә тиеш, без нәфсебезне тәрбияләргә тиеш, без һәм киресенчә шушындый явыз кешеләрдән, явыз кешеләрнең сыйфатланы белән инде сыйфатланырга тиеш түгел без, киресенчә аны булдырмаска тырышырга кирәк инде. Һәм Аллаһ субхана ва тааля безгә тәүфик хидаят бирсен, шушы кеше араларын бузып йөрүчеләрдән кылмасын безне, киресенчә безне кешеләрне дуслаштыручы, татулаштыручылардан булырга насыйп әйләсен инде. Сүз йөртеп анда кешеләрнең намусын пычратырга язмасын инде, бер гаипсез кешене инде шулай итеп гайбәтен сөйләп инде дәрәҗәсен төшерергә язмасын инде. Аллаһ Тәала шушындый гөнаһлардан, бузыклыклардан безне имин кылсын. Субханака Аллаһ бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк.